ТНВ эфирында адымнар тапшыру вақыты жетті. Исәнмесез, студия Сәрия Хабибуллина біздің бүгінгі шығарылышта. Июнь қыраулары Татарстан халқын бәрәңгісіз қалдыра язды. Климат үзгәруе, табиғат шаярулары. Хәерлегәме? Китә белән чыксак, кору менә кап-кара итеп куйган. Йортлар да яна, урман да. Әлегә бер Аллаһ кына саклаган очраклар һәм сусыз авыллар кыйссасы. Мусорный пакетлар белән урманга очып килде. Сабан туена популяр артист килсә, милли уеннар мәйдан читенә күчә. Ярты миллион түләп Казан артистын җырлатасымы, әллә кыр батыры белән көрәш батырын бүләклисеме? Әйбәт кенә җырны эшләсәң, ул 50 меңнән дә кемгә төшмәй. Менә шуннан чыгып карыйсың. Кайту түгел, калу бу. Зиннәтулла Билалетдинов тагын 1 ел Акбарста эшләячәк. Республикада халық бәйрәмнәре дәвам итә. Бүген Күкмарада утмуртларның Гырымбыттоны, Шаллыда Сабантуй узды. Иртәгә Түбән Камада Сабантуй мәйданына җыелачаклар. Хөкүмәт йортындагы киңәшмәдә республика рәисе 3 бурыч куйды. Бәйрәмнәрнең асылын, йолаларын сакларга, халыкның иминлеген тулысынча тәэмин итәргә, өченчедән ризык сыйфатын тулы контрольдә тотарга. Сама суть, идеология самого Сабантуя, она должна сохранить тот смысл идеи, которые были заложены нашими предками. Да, главное, чтобы безопасность обеспечить красиво, патриотично. Все эти вопросы на контроле. Бүген без иминлек темасыннан башларбыз да. Узган ялларда нәкъ менә Сабантуй көнне республикада 2 янгын чыга. Балтачта гаилә урамда кала, Казанда бер ир яны бүлә. Гомумән бу елның пожарлар статистикасы куркыныч төс ала башлады. Бездә ел башыннан 2464 янгын чыккан. Бу былтыргы белән чагыштырып карасак, 22%-ка күбрәк инде. Бу бит әле янгынга каршы көрәш режимы кертеп, күрелгән чараларны арттыра торып та. Урал һәм Көнбатыш Сибирдәге янгыннар фонында безнекеләр зур булып күренмәсә дә, һәр хәлгә әзер булырга кирәк ди җитәкчелек. Алар җирле хакимият территорияләрне саклауны тулысынча тәэмин итмиди. Урманга терәп йорт салу, авылда су гидранты эшләмәү, аңа илтүче юлның булмавы төп проблемаларны Рания Абдрахманова күреп кайтты. Безнең янгын ташландык чүплектән килде, Краша тиз арада урман фондына килеп җитте. Миңлебай урманчылыгы бу. Ул көнне җил көчле ди урманчылар. Икарада сукалаган полоса булуга карамастан, ут башта кыры үләнгән, аннары урманга күчә. Ярты гектарда агач янган. Мусорный пакетлар белән урманга очып килде. Расстояние ерак түгел, безнең монда 700 метр всего лишь. Но, несмотря на это, инде утны сүндерәлдек. Сүндерергә өлгермәсәләр, хәлнең ничек тәмамланачагын кем белә. Монда урманга терәлеп диярлек урнашкан авыллар бар. Бу безнең яңа гидрант үткән елны куйган ик, үзәй идарә салымга. Теләсә кайчан килеп су алырга мөмкин диләр Кишүчат авыл җирлегендә. Монда янгын сүндерү посты юк. Бөтен өмет моннан 7 чакрымда урнашкан янгын сүндерү бүлегенә. Авылларында елга күлләр бар, машина төшеп су тутыра алсын өчен юл салынган. Быел бит инде җәйне күреп торасыз, бик кыры килде. Кыры килде. Ут ягулар, очраклар булса инде һәрбер төтен чыккан җирләргә барып кисәтүләр ясыйбыз. Саклык чараларын күрергә тырышабыз инде. Ел башыннан Татарстанда 2000 ярым янгын теркәлгән. Аларда 57 кеше яны бүлән. Бу былтыргы белән чагыштырганда 22%-ка, ягъни 4-тән 1-гә күбрәк. Күрсәткечләр арту республиканың 33 районына кагыла. 7 районда янгыннар да, аларда үлүчеләр саны да арткан. Аксубай, Әлки, Буа, Биектау, Яңа Шишмә, Питрәш, Актаныш. Янгыннарны киметү максатыннан Татарстанда ел сайын апрель-май айларында янгынга каршы махсус режим игълан ителә. Быел ул 17 апрельдән 10 майга кадәр дәвам итте. Әмма шушы чорда кыры үләнне ягу тулысынча тыелса да, гомумән әлеге юнәлештә нинди генә чаралар күрелсә дә, ел сайын янгыннар теркәлеп тора. Быел 500 ут күз булды, аларда 8 кеше һәлак. Һәм ут күзнең төп сәбәбе нигездә кыры үләннең януы. Урман буенда урнашкан авылларга аерым игътибар. Татарстанда шундый 116 торак пункт бар. Аларның 100-ндә янгын куркынычсызлыгы таләпләре тулысынча үтәлми. Ни өчен шулай? Ут күз чыга калса, монда нишләргә җыеналар? Бу атнада министрлар кабинетында узган гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышында шул хакта сөйләштеләр. Кайдадыр шул суга килү пирслар ясалар, кайда җимерләр, кайдадыр яңадан ясарга. Шуның өчен ул һәр көнгә эш ул. Кагыйдә без уларның зурысы урман белән торак пункт арасында ераклыкны сакламау. Республиканың 11 районында 28 авылда йортлар агачларга терәлеп урнашкан. Менә Биектау районының Урманчы бистәсе, главный урамындагы йортлар агачлар белән күрше. Гәрчә арада ераклык һәм минералләшкән полоса булырга тиеш. Кисәтәләр инде алар нишләсеннәр хәзер? Тизегән, сатып алган ул җирне. Кемнеңдер әбиләре, бабалары торган ул урында.
просто яңартып жибергеннер. Менә бер нишләтеп булмый. Анда трактор да кертеп булмый. Дачный амнистия деген әйбер бар. Дачный амнистия буенча жир собственниги дип әйтәм инде, любой жир собственниги безгә килмичә генә үзенең иен оформлять итеп учетка бастырырга мөмкин иде. Так что ул безгә килмичә дә урманга терәлеп торган участокта иен төзеп куяла. Без хәзер Урманчы бистәсендәге Авражная урамында, әлеге урам урман буенда урнашкан, менә аның соңгы йорты. Әлеге йортның рәшәткәсеннән урмандагы иң якын агачка атлап санап барып карадык, 25-30 адым. Димәк, ике арада ераклык бар, әмма минералләшкән полоса юк. Кагыйдә без уга әлеге полосаның дөрес сызылмавы, авылда шүп яндыру өчен урын әзерләнмәве дә керә. 67 авылда янгын чыга калса, су тутыру урыннары җитми. 2 авылда Лаешның Соколовка һәм Менделеевскийның Рус сарсазында тышкы су алу чыганаклары бөтенләй юк. Республика авылларындагы 25 000 янгын сөндерү гидрантының 1000-гә якыны ватык. Шуларның берсе Бөрел авылында була. Кисәтүдән соң ук төзәткәннәр. Бу безнең әзрәк смещенный булды люк, парный гидрант колонкасын барганда әзрәк тиядер кырыга. Шуңа күрә пожнадорлар предупреждение инде, эшләп куйырга. Без аны эшләп куйдык. Берледә шундый 20 гидрант бар, тагын күл ясаганнар. Кайбер вакытта бит инде районнан килергә тиештәр. Алар тиз арада килеп җиткәнче үзебезнең пожарный машиналарны тутырга кирәк. Үзебезнең территориядә безнең пожарный часть тоже бар. Периодически посматривайте, пожалуйста. Җитәкчеләр, сез бит үзегезнең кул астындагы хуҗалыкны кайгыртучылар. Вакыт-вакыт карагыз, нәрсә төзек, нәрсә җимерек хәлдә, су ала торган юллар. Монда бит югары сыйфатлы асфальт, киң юл салу турында сүз бармый. Каяндыр ярдәм килгәнне генә көтеп утырырга ярамый. Чара күрергә кирәк. Җавапсыз кешеләргә прокуратураны җәлеп итәргә. Урманнарда янгынга каршы кертелгән режимны кырылык сәбәпле яңадан кертергә җыйналар. Күреп торасыз, бит яңгырлар юк. Яңгырлар булса да, ул локальный гына узып тора. Ул җитми бүгенге көнне. Шулай ук быел законга үзгәреш кертелгән. Агачлар бик якын урнашкан авылларда урман һәм трак пункт территорияләрен билгеләп, урманнарны кисергә рөхсәт итәчәкләр. Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗахметов, Ирек Хабибуллин, Данил Филатов, Адымнар. Сабан туйларында мул уңышка өметләнеп юлларны үтәгәндә, июнь кырауы Татарстанның дистәгә якын районын бәрәңгесез калдыра язды. Скандинавия антициклон алып килгән салкын һава республиканың төньяк өлешен камап алды. Һәм тагын бер кат безнең якларда авыл хуҗалыгының бар хезмәтеңне куркыныч астына куеп кына башкарыла торган эш икәнен күрсәтте. Июньдә мондый көчле кырау төшүен өлкәннәр дә хәтерләми. Ә галимнәргә күп еллык күзәтү көндәлекләрен тартып чыгарга туры килгән. Тапканнар. Мондые 1983 елда ук булган икән. Безнең бәрәңге инде менә, бәрәңге бакчасы менә ям-яшыл булып утырадыр. Бер көнне иртә белән чыксак, куру менә кап-кара итеп куйган. Менә безнең җыллык ризык инде бу. Әгерҗенең Уразай авылы бу. Гыйльмановларның 5 тутый бәрәңге бакчасы шундый хәлдә. Монда ярты авыл халкының бакчасына зыян килгән. Кайберләренең 40 сутый бәрәңгесе ишегән. Җыллык ризык бит ул. Ни җаңгыры юганың. Юганы да юк. Яран яшелчәгә су сибәз, без бәрәңгеләргә дә бөтенләй су сибеп бетерәлмәйбез инде. Яшелчә бакчасын кыраудан саклап калганнар. Ул төнне бакчага электр мичедә иске килемнәр дә чыккан, шәм дә кабызганнар. Бу әйберләр бүген дә түтәлләр арасында тора. Алда ни буласын кем белә диләр. На готове. Киш белән чыгабыз да дип өреп карыйбыз. Если тын беленде икән, все ябышырга. Әгерҗе районында быел яз бик коры, яңгыр яуганы булмаган. Хәзер кабат сынау, июнь кыраулары. Каплап та караган идек, булмады. Инде йолкып атырбыз хәзер. Фәридә Бахатипова кырау суккан помидорларын йолкып ташларга булган. 10 сутый бәрәңге сабаклары да каралып төшкән. Булай иде безнең елда бәрәңгегә. Бала салап кына. Быел бигрәк бәрәңге бөтенләй бетте. Әгерҗе кыраудан иң нык зыян күргән район. Монда бу проблема 78 авылга кагылган. Авыл хуҗалыгы идарәсендә әйтүләренчә, бөтенләй өметсез урыннар бар. Анда инде үлеп беткән бәрәңге. Аларны чыннан да кире сукалап утырту эшләре оештырылды. Бар инде хуҗалыклар, аларда частично дип әйтәбез инде. Монда инде бу бәрәңгеләрне казырга, сукаларга ярамый. Аны көтәргә кирәк буквально, көтәргә кирәк. Булар инде яңарып үсеп китәләр. Булай булганы юк ял. Нишләйсең инде? Актанышның Чуракай авылы. Галимә Арсланованың бакчасында кырау бәрәңгегә дә, кабакка да, суган сарымсакка да төшкән. 25 сутый бәрәңгенең 3-4 рәтегенә яшел. Әдерәк яшеллеге бар. Может, терелеп тә китәр әле. Биектауның Татар Урматы авылында яшәүче Гыйльмановлар бәрәңге тернәкләнсен өчен хәзер күп итеп су сиптерә. 7 сутыйның 3-тән 1-ен кырау суккан. Буеннан буена сузылган бәрәңге бакчасы, кырау
түбәнлектә үсеп утыручы үсентеләргә тигән. Аларның яфраклары хәзер каралып, сулып төшкән, югарыда үсеп утыручы бәрәңгеләргә тимәгәндә диярлек. Татарстан ел сайын 1 миллион тонна бәрәңге үстерә. Шуның 86%-ын шәхси хуҗалыклар һәм крестьян фермер хуҗалыклары җитештерә, ди Камер Байтемиров. Нәкъ шушы күпләп җитештерүчеләр берничә районда зыян күргәндә. Любой хозяйствоға әз булса да зыян ул. Шуңа күрә аны алай әйтеп булмый. В целом, если республиканы алсак, зыяны андай түгел. Отдельно фермерский хозяйство алсак или шәхси авыл хуҗалыгына алсак зыян. Июнь айында кырау төшү сирәк күренеште метеорологлар. Соңгы тапкыр мондый хәл безнең якларда 1983 елда, ягъни 40 ел элек булган. Ул вакытта бәрәңгене хәзерге кебек май башында утыртмаганнар. Кайдадыр ул әле тишелеп тә чыкмаган була. Шуңа күрә халык мондый зыян килгәнен хәтерләми дә. Быелның тагын бер үзенчәлеге шунда: яз иртә килү. Үсемлекләрнең вегетация чоры да 20 көнгә алда бара. Возврат холодов дигән әйбер бар. Шул суытып җибәреп, уянган үсемлекләргә, тишелеп чыккан үсемлекләргә ул үзенең тискәре йонсын ясады инде. Ультраполяр вторжение булды дип атала. Бу арктик салкын һаваларының төньяк көнчыгыштан көньяк көнбатышка таба килүе. Менә шуның аркасында быел бик тә салкын булды. Бу суыкта чәчәккә бөрләнгән бәрәңге эшесе уңышка өмет юк, ди авыл хуҗалыгы белгечләре. Если собаклары каралмаса, если собаклары каралса инде, анда мөмкин бәрәңгене пересевать итәргә кирәк. Аның сабагы исән икән, бүген басып тора икән. Ул инде кырыйдагы бабеклардан инде үсенте җибәрә, чөнки аның тамыры исән, андагы инде ана бәрәңге дибез, ул исән, ул яңадан үсеп китә. Шуңа күрә бүген тәкъдимебез халыкка инде, әгәр дә ул инде частично гына суык тигән икән, аңгар инде су сибәргә бүген көндә, әгәр дә бар икән мөмкинчелек ашларга, тагын җирне җомшартырга, өйәргә, тәрбия бирергә. Әгерҗенең атаклы бакчачысы Мария Артемьевага бу киңәш кирәкми дә. Ул үз бакчасын кыраудан менә шулай салам сибеп бакчага төтен җибәреп саклаган. Как желтые бы, все равно были бы, пожелтели бы сверху. А так у нас вся зеленая стоит. Бәрәңгене безнең халык икенче икмәк ди. Ел сайын күпләп утырта һәм мул уңышка өметләнә. Бу кырау асылда Татарстанның төньяк көнбатыш районнарын сынады. Республикадагы күпләп бәрәңге үстерүче Нарманка, Кырлай, Татарстан хуҗалыкларын читләтеп үтте. Димәк, аларга өмет бар. Фәрүзә Мәҗитова, Алия Сабирова, Данил Филатов, Алмаз Зияддинов, Адымнар. Республиканың күпчелек спорт командалары өчен сезон тәмамланды инде. Бер яктан карасан, спорт дөньясында әлегә кызыксынып күзәтерлек хәбәрләр дә юк. Әмма Татарстанның хоккей җанатарлары сезонны ябып бетерә алмады. Чөнки Ак Барсның баш тренеры кем булыр дигән сорау бу атнага кадәр ачык кала бирде. Бер яктан карасаң, интрига да юк кебек. Зинатулла Биләлетдинов калыр сыман. Калмаса, шушы билгесезлек фанатларны тынычлап ялда иттермәде. Бу атнада мөһим мәсьәлә хәл ителде. Биләлетдинов кала. Ул үзе моны катлаулы карар дип атаган. Хоккей белгечләре киләсе КХЛ сезоны бик кызык булачак дип фаразлый, чөнки Ак Барста легендар тренер кала. Аның җитәкчелегендә уйнаган, хәзер инде аны белгән состав үзгәрмәде диярлек, яңа уенчылар хисабына көчәйде генә. Мондый сүзләрдән соң юк дип әйтү мөмкин түгел иде бугай инде. Рөстәм Миннеханов Кремльдәге бүләкләү тантанасында Зинатулла Биләлетдиновка команда калырга тәкъдим итте. Остаз ул чакта серле елмаюдан кала кистереп җавап бирмәде. Это наш бренд, Зинатулла Хәдәрович. Ходай тәгәлә аермасын сезне бездән. Вы должны воевать по-настоящему все вместе. Ирләрчә әрләп тә алаш шелтә дә белдерә, шунда ук төзәтә, киңәш бирә, һәр кемгә аерым карый белә. Зинатулла Биләлетдиновны шундый диләр. Тагын бер кат тирәндән уйлагач булса кирәк, легендар тренер тагын бер елга калырга күнде. Килешү Мәскәүдә имзаланган. Ул үзе бу карар авыр кабул ителде дигән. Минем өчен бу җиңел карар булмады. Озак уйладым. Күп сәбәпләр йогынты ясады. Команда белән ярты ел эшләдем. Аларны өйрәндем. Башлаган эшне ахырына җиткерәсе килә. Узган сезонда начар булмады. Тик нәтиҗәләрне яхшыртасы килә. Егетләр зур җиңү тәмен татып карасын иде. Минем янга клуб җанатарлары, казанлылар килеп командада калуымны сорады. Бу да үз өлешен кертте. Кто ты? Бу уңайдан Ак Барс клубы менә шундый ролик чыгарды. Видеода Биләлетдиновны Властелин колес трилогиясыннан Гендальф образында күрсәттеләр. Это невозможно.
Невозможно деюләре юкка түгел, чөнки узган сезон уртасында Зиннатулла Билалтинов командаға келгәндә дә Акбарс уенын төптән үзгәртеп, таблицага нәтиҗәне арттырып булмый кебек иде. Декабрьдә гомумән Казан клубының уены кыл өстендә иде. Зиннатулла Хайдар улы тиз арада эшне җайга салды. Нәтиҗәдә плей-оффка чыгу өмете дә аз булган хоккейчылар 5 елдан соң финалга чыгып 7нче уенда гына ЦСКАга оттырдылар. Бу уңышта тренерлар штабы иң беренче чиратта Зиннатулла Билалтиновның тырышлыгы зур булды. Гомумән команда составы алыштыргысыз нык ди Акбарс хоккей клубы президента Наиль Маганов. Команда за прошедший сезон окрепла, сыгралась, ребята друг друга лучше понимают. Команда үзенең бердәм һәм көчле булуын күрсәтте. Тренерлар составында үз эшенең осталары, сакчылар да үз урынында, һөҗүмчеләр дә һәрчак алга омтыла. Без хәзер бердәм булып тупланган коллективны күрәбез. Узган сезонда Акбарсны аякка бастырганнан соң башка тренерны күз алдына китереп тә булмый ди атаклы хоккейчы һәм тренер Геннадий Маслов. Я думаю, это вариант самый сильный. Бу иң дөрес карар дип уйлыйм, чөнки җанатарлар да түземсезлек белән шушы хәбәрне көтте. Узган сезонны карасак, Зиннатулла Билалтинов кыска вакыт içinde коллектив белән уртак тел тапты. Бердәмлек барлыкка килде. Аңлашып эшли башладылар. Бу спортта бик мөһим нәрсә. Әлбәттә, аның алдында зур максат куела, ярыш катлаулы булачак. Акбарс белән Зиннатулла Билалтинов арасында килешү имзалау хәбәре яшен тиздеге белән федераль матбугат чараларына таралды. Россиянең хоккей федерациясе президенты Владислав Третьяк Спорт Экспресс газетасына биргән интервьюсында Зиннатулла Билалтиновны илдәге иң яхшы тренерларның берсе, ул Олимпиада, дөнья чемпионатларында җиңгән кеше. Хоккей өчен бу зур вакыйга дип белдерде. Акбарсның элекке капитаны хәзер КХЛ президенты Алексей Морозов Зиннатулла Хайдар улын бөек тренер дип атай. Аның әйтүенчә, талантлы остазның эшен дәвам итәргә карар кылуы сөенечле күренеш. Киләсе хоккей сезонын тамаша кылу мавыктыргыч булачак ди Морозов. Менә мин инде бөтен атрибутикаларны җауып куйдым. Зиннатулла Хайдарович тренер булды. Прям бальзам йөрәгемгә. Нервларым, как говорится, душа тынычланды. Мондый яңалыктан соң җанатарлар түземсезлек белән сезон башланганны көтә башлады. Безнең бәхеткә, конечно, автографлар алган вакытта Зиннатулла Хайдар безне ташлама дидем. Үтенеп сорыйм, ял ит, но анасы кил дидем. Менә шулай килеп чыкты да. Зиннатулла Хайдарович бу эшне алынгач, ахырына кадәр башкарып чыгар дип уйлыйм. Татарстанның холык артисты Әсхат Хисмәт тә бер уенны да калдырмыйча карап бара. Зиннатулла Билалтиновның калуына шиге булмаган тренер театрында бик ярата икән. Ул безнең спектакльне карарга килә. Минем әле Кара Шикмәндә Икшәгер образы белән аның белән янәшә төшкән фотоларым да бар. Гел спектакльгә йөри иде. Аралаша идек без, театрда килә, спектакльләрдә карый. Без инде хоккей турында сөйләшәйек бит. Җегетләр белән уртак тел тапты һәм дә Радулов та әйтте бит. Безнең белән сөйләшә. Безнең белән аңлаша. Без аңлый, без ул безне аңлый. Студентлар алар үзләре дә кызыксыналар хоккей белән. Җанатарлар яңа җиңүгә өметләнсә, галимнәр Зиннатулла Билалтинов хезмәтен фәнни яктан өйрәнә. Ил буе спорт һәм туризм университетында булачак хоккей белгечләрен аның үрнәгендә тәрбиялиләр. Зиннатулла Хайдарович бик профессиональный, легендарный тренер. Булай да Акбарс белән бик күп кубкаларда уттылар. Аның тактикасы, аның бик шундый подходы тренер буенча бик безгә дә укытканда студентларны тырышабыз аның тактика буенча өйрәтергә. Боздагы хоккей уены баш тренерның башындагы уйларының чагылышы дисәк бик тә дөрес булыр. Зиннатулла Хайдар улы яшь чагында сакчы булган. Шуңа күрә тренер булгач та ул уен тактикасын нәкъ менә саклану позициясеннән чыгып төзи. Ә инде узган сезонда, дөресрәге узган ярты сезонда Зиннатулла Хайдар улы команданы тиз арада туплап, нәкъ менә һөҗүмнәргә зур игътибар итә башлады. Җанатарлар нәкъ менә шуны көтә дә, чөнки спортта язылмаган канун бар. Иң яхшы саклану ул көндәшкә һөҗүм итү. Правильно играть, дисциплинированно играть. Ты закрыли и работай. Вот так надо играть. Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Рамзил Гарипов, Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юморлы караш кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сафаровка тапшырыйк. Исәнмесез. Татарда кеше китә җыры кала дигән сүз бар. Бу атнада әлеге гыйбарә миңа ниндидер куркыныч ягы белән килеп басты. Петербург форумында Жириновскийның ясалма интеллектын тәкъдим иттеләр.
Я не Жириновский. Я первый цифровой ученик Владимира Жириновского, который учится на его мыслях и высказываниях. Я стараюсь применять его стиль и идеи в своих ответах. Бик ышандырмады әле бу нейрошелтәрле мөгҗиза. Төп нөсхәгә охшамаган. Беренчедән, берничә секунд уйлап торганнан соң гына җавап бирә. Ә бит шин Жириновский башта әйтә, аннары үз әйткәннәренә аптырап куя иде. Икенчедән, сүз сайын однозначно димәгәч, нинди Жириновский була инде ул. Абитуриентлар өчен генә түгел, уку йортлары өчен дә урак өсте. Югары уку йортлары ничек тә җыяр инде ул үзенә студент халкын, ә техникум фәләннәргә кеше җыю авыррак. Ставропольның Элемтә колледжы җитәкчелеге аптырагач абитуриентларга аңлаешлы телдә мөрәҗәгать итеп реклама яздырган. Базару нет. Все хотят поступить в университет, но по баллам-то проще к нам. Ставропольский колледж связей и IT-технологий. Клиенты-ориентирлык. Бар да сезнең өчен хөрмәтле клиентлар. Укучыларга якынрак булу өчен укытучыларга да үзләренә укучыга әйләнергә туры килгән. Яңа телне өйрәнү дәресе буенча 5ле. Базары нет. Girl! Oh, yes, yes, girl! Yes, yes! МХС! Сабан туйлар узды. Бу уңайдан фото һәм видеолар бик күп. Башкортстанда мәйданда сугыш килеп чыккан, күмәкләшеп бил алышалар. Сәер күренешләрнең берсе хатын-кыз көрәше. Быел да ансыз булмады. Яшел үзәндә тәкә качкан, урманнан табып алганнар. Район башлыгы хатыктан тәңкә табып алган. Мотоблок белән сөлге җыю, шылбырлы тракторларда чабышу, тагын ни генә булмады сабан туйларда. Менә Ютазыдан Рәмзия апа 31 тапкыр гер күтәрә, көчкә туктаттылар үзен. Ә монысы Әлмәт. Татар милли бәйрәме сабан туенда быел 18+ туңдырмалары саттылар. Бераз күңелне күтәрә торган вариант ди. Ә атамаларын әйтергә оялам. 18+. Шулай да күзәтүебезне күңелле видео белән тамамлыйк. Менә сезгә десертка азнакай биючесе. Соңгы елларда эстрада артистларының чыгышы сабан туендагы мөһим элементларның берсенә үрелде. Милли бәйрәм якынлашканда ук халык кайсы районга кайсы җырчы киләде, кайсы авылда кем чыгыш ясый дип кызыксына башлый. Ихтыяҗ да бар, тәкъдимдә. Быелгы сабан туе моны тагын бер кат раслады. Кайбер видеолардан күренгәнчә, Казан артистлары чыккан мәйданда ярышларга урын да калмаган. Мондый күренешкә ике төрле бәя биреп булыр иде. Сабан туйга бик популяр артистның килүе милли уеннардан игътибарны әлбәттә аңа күчерә. Икенчедән, авыл кешесенең шәһәргә килеп концерт карау мөмкинлеге бик сирәк, ә монда ике куянны бер юлы тоталар. Бушлай һәм бер үк көнне. Җәмәгатьчелекне бу уңайдан артистларга түләнә торган гонорар суммалары җәлеп итте. Әлеге саннар бәйрәм алдыннан интернетка чыккан иде. 100 мең түләп артист чакыртыргамы, бәлки ул акчаны кыр батыры белән көрәшчеләргә бирергәдер. Илгиз Шәкүров шул фикергә карата җәмәгатьчелекне тыңлады. Республикада сабан туйлары гөрли. Кайдадыр инде узды, ә кайдадыр шул исәптән Казанда киләсе атнада көтелә. Кыр батырлары чәчүне тамамлап, урып җыюга кадәр бер мәлгә тын ала. Артистларның киресенчә урак өсте. Җәйнең сабан туйлы көннәре ел туйдыра диялар. Халык арасында матбугатта артистларны чакыру бәясе турында мәгълүмат таралды. Менә ватаным Татарстан төзегән исемлек. Ул Рәсим Низамовтан башлана. Чыгышы 40 мең сум тора икән. Илназбах белән Гүзәл Идрисова 100, Мирзаяновлар 150, Илмира Нәгыймова 150, Рамазановлар 300 мең сум. Исемлек ахырында Әнвәр Нургалиев, Илсия Бәдретдинова, Фирдус Тимаев. Аларның чыгышы 450 меңнән 700 мең сум дип бәяләнә. Халык фикере интернеттагы комментарийларда. Оларның акчалары булай да күп, халык өчен елга бер тапкыр бушлай җырласалар да ярар иде. Шул кадәр акчаны кырда эшләүчеләргә иртән иртүк торып сыер савучыларга таратсалар, әйбәтрәк булыр иде. Алар бер көндә ике урында чыгыш ясыйлар бит әле. Сабан туйларда авылның, районның үзешчәннәре җырласалар да бик әйбәт була. Бик матур җырлыйлар. Бу 1 сәгать кәме? Ну и аппетит. Бәя ничек билгеләнә? Артистлар аны әйтергә атлыгып тормый. Без бу репортажны әзерләгәндә күпчелеге, аеруча VIP исемлектәгеләре аралашудан баш тартты. Шулай да кайберләре белән очраштык һәм сораштык. Илназ, менә сабан туйлар гөрли бит инде, менә кайбер мәгълүмат чаралары язып та чыкты. Илназ Бах белән Гүзәл Идрисова 100 мең ала икән дип. Бу дөресме?
Дөрес инде дөрес, аның яшерә торган не юк, ул зыянда юк, файдасы юк дигәндәй булган бәянен әйтәбез. Илназ Бах белән Гүзәл Идрисова быел Арча, Аксубай, Саба якларында эшләгән. Кайдадыр җырларга чакыралар, кайдадыр бәйрәмне алып барганнар. Бәя артистның иҗаты өчен тотылган чыгымга бәйле ди Илназ. Рекламаларга керә, радио, телевидение рекламалары, ул һәрберсе бит акчага. Анда минуты күпмедер фәлән тәңкә тора инде. Киемнәргә килсәк инде ул материалы, тегүчесенең эше, шулай бит инде. Җырлар, аранжировкаларга килгәндә, гомумән алганда әйбәт кенә җырны эшлим дисәң, ул 50 меңнән дә кемгә төшми инде. Менә шуннан чыгып карыйсың инде. Зәринә менә син 6 Сабантуйда җырладым дидең, әйме? Һәм инде менә без аны 6 Сабантуйны 50 меңнән алсак та, бу 300 мең тирәсе була. 300 мең тирәсе булыр дип үртеге шатланыр идем, ләкин алай булмады шул. Зәринә Хәсәншина Сабантуйларда иң күп катнашкан артистларның берсе. Район үзәгендә бер, авылларда түбәнрәк бәя куйган. Безне нәрсәгә чакыралар? Кемдер теге конкрет бер җырчыны телиләр. Нәрсәгә телиләр? Чөнки ул ниндидер танылганрак, аның кайбер җырларын яраталар. Нәрсәгә яраталар? Ул җырчы чөнки үзенең җырларын ротацияга бирә. Бушка түгел, һәрбер радио, һәрбер телевидениега бушка түгел. Ул бит инде аны ничек тә чыгарга, капларга тиеш. Бәяләр үсә. Аранжировкага да артты, шулык җырларга да арткандыр дип уйлыйм. Чөнки аларның бәяләре арта. Аларга карап безнең дә бәяне арттырасы килә. Бәягә тәэсир итә торган төп фактор җырчының ни дәрәҗәдә популяр булуы. Моннан тыш ничә җыр җырлауы, аппаратура, юл чыгымы да исәпкә алына. Җырчы үзегенә килсә азрак, төркеме белән булса күбрәк сорый. Кеше заводта эшли, без менә нәрсәгә укыдык? Без иҗатка укыдык. Безнең төп максат халыкка шушы матурлык бүләк итү, иҗади яктан аны үстерү. Шуңа күрә безнең дә эшебез бар, ул да ничектер түләнергә тиештер дип уйлыйм, чөнки безнең дә гаиләбез бар, 3 малаебыз бар, аларны да ошатырга кирәк. Соңгы елларда артистлар Сабан туеның яменә үрелде. Халык бәйрәмгә дип кенә түгел, концерт карарга килә. Кайбер очракларда милли уеннар да мәйдан читенә күчә. Менә Гүзәл Уразова чыгышы вакытында алан халык белән тулган. Артистларның чыгышын күп очракта иганәчеләр каплый. Гадәттә ул авылдагы инвестор яки тумышы белән шуннан булган эшмәкәр. Динар Миңнәхмәтов Әгерҗе районы Кырында авылы егете. Ул быел туган авылындагы милли бәйрәмгә 6 артистны Зәйнәп Фәрхетдинова, Гүзәлия белән Артур Минхаҗев, Динара Рәхимова һәм башкаларны алып кайткан. Иганәчеләрнең үз фәлсәфәсе. Авыл халкы бит инде ул күбесенең возможности юк. Шәһәргә килеп концертка барырга, анда шул телевизордан күреп беләр. Күрше районга даже барып кайтырга машиналар да юк, шулай бит. Шуңа бу ниндидер благотворительность дип әйтимсең, кеше өчен шул артистларны күреп үзләре белән, алар белән фотографироваться дип, аларны көтүп алып ел сайын. Шул ук вакытта артистларны принципиаль рәвештә чакырмаучы урыннар бар. Менә Яшел Үзәннең Нурлат авылы елдан-ел мондагы Сабан туенда үзешчәннәр генә катнаша. Олай теге артистлар чакыруны җитәкчеләр дә хуп күрми. Без үзебездә инде нишләп әле без үзебезнең авыл кешеләрен халыкка күрсәтмәскә тиеш. Үзебездә булдырабыз, нишләп әле булдырмаска? Артистларны чакыру инде тоже матур күренеш. Ул чыгымнар сорый күбрәк. Аны чыгымнар инде бездә ул чыгымнар булса инде күбесенчә урам юлларында ташлар салыр идек. Бүтән нәрсә благоустройство белән шөгыльләнер идек. Елга бер килгән Сабан туенда бушка җырласалар да була дигән фикергә артистларның җавабы бар. Эшләсеннәр калганнар да бушка, мин дә бушка барырым. Ул җитәкчеләр бар менә сат 200 меңгә, 300 меңгә, 700 меңгә анда артистларны чакырган чор. Һәр елны нидә шушы вкладны кертсәләр авыл җирлегендәге берәр ни кешегә, талантлы кешегә аппаратура ел сайын алып, анда көчәйтеп инде ничә ел буена зур масштабный мероприятие сарлык әйбер топлаган булырлар иде инде алар. Менә бөтен артистларга да шундый буйрык бирелсә, бушка эшләргә дигән. Мин берәр авылга барып, конечно, эшләр идем. Тәкъдимне ихтыяҗ тудыра. Түләүчесе булганда башкаручысы да табыла. Сорау булганда, теге спрос булган вакытта, аның тәкъдиме дә булачак. Үземнең дәрәҗәмне күтәрәм, Сабан туенның дәрәҗәсен күтәрәм дип зур артистларны, артистларның гына түгел, алар бөтен төркемнәре белән кайтарту әлбәттә инде арзан була алмый. Шуңа күрә инде бу очракта Сабан туенның тамырларына, нигезенә кире кайтырга кирәк дигән тәкъдимне һәм сүзләрне истә тотып, аны теләсәкәм түгел рәисебез Рөстәм Нургали улы Миннеханов әйткән иде. Мондый әйберләрне бераз гына чикләргә кирәк инде оештыручыларның үзләренә дә.
Күргәнебезчә, бу мәсьәләгә һәр якның үз фикере бар һәм аларның барысы да үзенчә хаклы. Гади авылдашларына чын бәйрәм ясарга теләгән эшмәкәр дә, концерт карарга зор ихтизар булып килгән халык та, үз хезмәтен бәяли белгән артистлар да. Татар халкының җырсыз яши алмавын истә тотсак, Сабан туйларыннан бу күренешне алып атып булмас ахрысы. Илгиз Шакуров, Данил Филатов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Рәмзил Гарипов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам, бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.